Эфирда хабарлар программасы исәнмесез, студияда Адилия Бірханова. Зейдай район башлыгы Разиф Керим жетекчилигиндеги комиссия түзүлүш һәм төзекләндерүү эшләре алып барылучы объектларны карады. Барлыгы 19 урында булып яңартуу эшләре барышы белән таныштылар. Район башлыгын Зей урман хуҗалыгының административ бинасын яңартуу эше белән таныштыралар. 2020 елда бинаның икенче катын яңартсалар, хәзер республика программасы буенча беренче кат капиталь төзекләндерелә. Сейчас у нас это второй этап, то есть была отремонтирована крыша, обшивка здания, коммуникационные системы первого этажа и работы по поклейке стен, значит, оборудование, переоборудование. Также в этот раз у нас вошла и спецификация. Бина торышына карап, эчке һәм тышкы бизәү эшләре башкарылган, идән түшәм, тәрәзә, ишекләр алыштырылган, вентиляция, электр белән тәэмин итү һәм җылыту системалары ремонтланган. Бу эшләргә 14 миллионга якын акча бүленгән. Комиссия Җиңү проспекты 1-13 йорты тирәсендә барган төзекләндерү эшләре белән дә танышты. Йорт тирәсе безнең ишегалды программасы буенча яңартыла. Җәяүлеләр юлын төзекләндерү, баганаларга утлар кую, балалар мәйданчыгы ясау, тирә-якны яшелләндерү кебек эшләр каралган. Бу елда район буенча 14 ишегалды рәткә китерелә. Киләсе елда төзекләндереләчәк территорияләр планы да булдырылган. Киләсе елга инде без әле общежитиеларында кертеп 21 ишегалды калган иде. Аны да икенче елга шушы программа кертү өстендә эшлибез. 181 ишегалды Зей районы буенча, шәһәре буенча шушы программада хәл ителәчәк. Комиссия җылыту сезонына кадәр алып барылучы үзәк шелтәрләрне яңарту эше белән дә танышты. Һәр оешманың кышкы җылыту сезонында өзеклекләрсез эшләве бик мөһим. Бу уңайдан соңгы 10 елда шәһәрнең җылылык шелтәре системасы яңартыла. Инде 40% күләмендә җылылык шелтәре алыштырылган. Зейдә тиздән тагын бер яңа социаль объект кулланылышка тапшырылачак. Элеккеге Аленка балалар бакчасы бинасын балалар һәм яшьләргә психологик, педагогик ярдәм үзәге итеп үзгәртәләр. Биредә 14 яшьтән 35 яшькәчә булганнарга социаль һәм психологик ярдәм күрсәтеләчәк. Бинаны агымдагы елның сентябрендә ачарга ниятлиләр. 4-нче мәктәп укучылары бу уку елында яңартылган ашханәдә тукланачак. Республика программасы буенча электр шелтәрләре, вентиляция системалары яңартылган, буяу, бизәү эшләре үткәрелә. Үзәк дәвахананың йогышлы авырулар бүлегендә барган ремонт эшләре дә район җитәкчелеге контролендә. Бина тулысынча яңартыла, октябрь аенда кулланылышка тапшыру бурычы куелган. Рейд барышында комиссия вәкилләре район өчен мөһим булган башка объектлар төзелеше белән дә таныштылар. Адилия Бірханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Соңгы көннәрдәге яңгырлар игенчеләрнең эшен бераз тоткарлады. Иң мөһиме, артыкка китмәсен дә, өлгергән ашлыкларны вакытында җыеп алырга комачауламасын гына ди аграрийлар. Басудагы эш барышын, комбайнчыларның хәлләрен белешү өчен без Восток агрофирмасы кырларына юл тоттык. Диңгез кебек күкрәп утырган иген кырларында суктырыласы мәйданнар күләме көннән-көн кими. Бу баграж җитештерү комплексының Сармаш бүлекчәсе кырлары. 432 гектарлы көзге будай басуында бер юлы 6 комбайн эшли. Быелга котлаулы һава торышы шартларында да инде егетләр тырышып эшлиләр. Әлеге басуда хәзер менә безнең 6 комбайн эшли. Басудан туп-туры элеваторга ташыйбыз. Техника белән үзеклекләр юк, машиналар җитешә. Сармаш бүлекчәсендә 767 гектар мәйданда көзге будай үстергәннәр, уңыш гектарыннан 40 центнерны тәшкил итә. Җыйган уңышны КАМАЗ машиналары Зей элеваторына ташый. Машина йөртүчеләрнең, комбайнчыларның максатлары уртак, уңышны яңгырларга кадәр югалтуларсыз җыеп алырга исәпләре. Сары гәрәбәдәй бөртекләр комбайн бункерыннан машина арбасына ага. Игенченең ел буена көтеп ала торган иң куанычлы мизгелләре бу. Восток агрофирмасының Нива җитештерү комплексы кырларында да эш гөрли, игенчеләр көзге будай суктыра. Аларның һәр минуты исәптә, техникалар туктап тормый. Уракка төшүне түземсезлек белән көткән механизаторларның берсе Госман Сафиуллин. 20 елга якын комбайн штурвалы артында. Быел погода бик әйбәт түгел, киндә яңгырлар, шуңа карамастан да без возможность басуга кереп китәбез. Урожайлар әйбәт быел.
Район буенча бөртеклеләр барлык мәйданның 26%-ында җыеп алынган. 1 гектардан уртача уңыш 42,8 центнер тәшкил итә. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Зейді хәрбиләргә маскировка шелтәрләрен үру актив бара. Бу олы эштән авыл җирлекләре дә читтә калмады. Район буенча барлыгы 20 мәйданчыкта шелтәр үрәләр. Түбән Олыжы авылының мәрхәмәтле әби апалары да авыл клубына җыелып изге эшкә кушылды. Алар янында безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Үйләрендә эшләрен төгәрләп Түбән Олыжының хатын-кызлары һәркич авыл мәдәният йортына җыела. Биредә хәрбиләр өчен маскировка шелтәре үрү эше оештырылган. Вәсилә Калимуллина иң өлкәне 8нче дистәсен ваклаучы апа яшьләрдән калышмый. Аллага шөкер, кулдан килгәнчә тырышабыз. Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, тынычлык булсын, балаларыбыз шаулап, гөрләп уйнап үссен дип, кунакларыбыз яшибез. Шуны өмет итеп. Һәр эштә дә өлгер Түбән Олыжы уңганнарының кулларына күзе ярмый. Җитезлекләренә, җырлый җырлый сокланмый мөмкин түгел. 3 сәгатьтә бер шелтәр үреп куйган чаклары да була. Зур ярдәм булсын, аларда сугыш кылларында бит бик авыр. Әле безгә монда бергә бердәмләшеп эшләү җиңел. Без монда бер авырлыкны да күрмибез. Монда вакыт булганда киләбез. Берсе кисә калганнары үрә, әзер булганнарын төреп капчыкларга тутырып та куялар. Узган елның февралендә оешкан төркем 100гә якын шелтәр үрергә өлгергән инде. Тукмалар өчен авыл халкы 250 мең сум акча җыйган. Күмәк көч белән никадәр солдатка ярдәм итеп, күпме гомерләрне саклап калганнар. Беренче вакытта материалларны кешедән, сондыктан җыеп эшләдек инде. Аны кызлар кистеләр сантиметрда бергәләп. Моны станок ясаттык та үрә башладык. Шуннан бирле үрәбез. Кызлар менә монда жүрүче кызлар бөтенесе постоянно жүрүчеләр инде. Аларга рәхмәт яусын инде. Эштиптә тормыйлар, эштән кайткачта киләләр, сменалап эшләргә җыйлар, даяркалар да бар монда безнең. Илебез язмышына битараф булмаган райондашларның кулдан килгәнчә егетләргә ярдәм итәргә тырышуы зур сөенеч. Ә маскировка шелтәре кемнең дә булса гомерен саклап кала икән, икеләтә куаныч. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зей Бердәм Россия партиясының Татарстан төбәк бүлеге ярдәмендә уздырыла торган Россия кеше спорт марафонына кушылды. Шул уңайдан энергия стадионында физик мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен фестиваль узды. Чарадан махсус репортаж. Аларның физик мөмкинлекләре чикләнгән дип әйтеп булмый. Әнә ничек оста итеп шахмат, шашка уйныйлар, шүлмәктә ваталар. Зейдә инвалидлар өчен спорт фестивале узды. Район физик мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең бик актив булуларын үз чыгышында район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин да билгеләп үтте. Я хочу пожелать хороших спортивных результатов. Самое главное, хорошего настроения вам всем. Конечно же, хочу пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия и мирного неба над головой. Актив инвалидларга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Бердәм Россия партиясының Зей җирле бүлеге башкарма секретаре Петр Тимоськов та фестивальдә катнашучыларга актив тормыш позицияләре өчен рәхмәт белдерде. Большое и огромное спасибо за вашу активную жизнь, позицию, за то, что вы участвуете во всех мероприятиях и помогаете во всех начинаниях, во всех делах, которые у нас идут в нашем районе. Физик мөмкинлеге чикле балалар белән эшләүче тату гаилә бакча хезмәткәрләренә мактау грамоталары тапшырылды. Талантлы зәйлеләр фестивальдә кулдан эшләнгән әйберләрен тәкъдим иттеләр, иҗади номерлар белән чыгыш ясадылар. Алар арасында хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю белән шөгыльләнүче волонтерлар да бар. Физик мөмкинлекләре чикле булуларына карамастан, маскировка шелтәрләре үрү, химера костюмнар тегү, тиз әзерләнә торган ашлар ясауда алар зур тырышлык куя. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Җәйгүшер юлларда транспорт чараларының күплеге һәм ике тәгәрмәчлеләрнең хәрәкәт итүе белән аеруча игътибарлылык сорый торган вакыт. Агымдагы елның 6 аена район юлларында 13 юл транспорт һәлакәте теркәлде. Аларда 4 кеше үлде, 16сы тән җәрәхәтләре алды. Узган елның шушы чоры статистикасы белән чагыштырганда һәлакәтләр саны 5кә ким, зыян күрүчеләр дә 2гә азрак, тик үлүчеләр 1гә күбрәк.
Гомер үзелүгә китергән юл транспорт хәрәкәтләре нигездә каршы як полосага чыгып хәрәкәт итү, тизлек режимын арттыру, арыган килеш һәм алкоголь кулланган хәлдә руль артына утыру нәтиҗәсендә килеп чыга. Бигрәк тә яңгырдан соң каршы як полосага чыгып, тизлек режимын арттырып хәрәкәт итү куркыныч. Дәүләт автоинспекторлары юлларда бик сак һәм игътибарлы булырга кирәклеген тагын бер кат искәртә. Шуның белән бүгенгә әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тамам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.